Алдагы кытлау сәләмебез Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылына оча. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Асанов Нариман Абдулхаевич каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Сәкинә Хасановна, Ахметовлар гаиләсе, кызы Алсу, кияве Айрат Мавиевич, оныгы Айсель, әнисе Мәҗүдә Абдрахмановна, әнисе Рәшит Абдулхаевич, килене Рәмүзә апа Асанова, племянниклары Наил, тормыш иптәше Динара, Венера, Әлфия һәм Альберт гаиләләре белән, кодагыйсы Гүзәл Ибрагимовна, кодасы Шамил кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яңа Зимница авылының матур, эшчән, тырыш, акыллы, үрнәккә куярга булган нәселләрнең берсе, Асановлар гаиләсендә 3 малай арасында берсе булып, безнең якын кешебез дөньяга туган. Кечкенәдән үк бар эшкә өйрәнгән егет үсеп җиткәч тә сынатмый. 1984 елда үзенең гомерлек юлдашын табып, матур гаиләсен кора. Татулыкта һәм мәхәббәттә кызлары Алсуны үстереп, бүгенге көндә инде күз карасы булган татлы алмалары, оныклары Айсель өчен бик кадерле әби, бабай булып яшиләр. Озак еллар әткәй мәктәптә завхоз булып, аннары котельняда оператор булып хезмәт итте. Нинди генә эштә булмасын, ул үзенең гадел, җаваплы, тырыш булуын күрсәтте. Шуңа да аны һәрвакыт яратып хөрмәт иттеләр. Инде 5 елдан артык ул әкрен генә Хак Тәгалә кушкан юлдан атлап, намазын укып, мәчеткә йөри. Бар яклап, безнең өчен үрнәк булган әткәй һаман гаиләсе өчен ут йотып, ярдәм итәргә тырыша. Тату гаиләнең нигезе ихласлык, мәхәббәт, ышаныч һәм тугрылык. Бер-береңне аңлап яшәгән чакта гына 38 ел бергә гомер итәргә мөмкиндер ул. Әйе, канатлар парлы булганда гына яшәү үз матурлыгы белән ачыла. Син, кадерлем, тормышыбызның тоткасы, гомерең буе барыбызны да үз канатың астында алып яши белүче чын ир, әти була белдең. Шуңа да гаиләбездә абруең һәр вакыт зур. Син дип җанатабыз, яратабыз, санлыйбыз. Рәхмәт, мең рәхмәт барысы өчендә. Асыл ирләр генә үтә алган тигез сукмаклардан атладың. Батыр йөрәк, талмаз беләк белән җил давылдан безне сакладың. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрмә. Бәхетләрең булсын гомерле. Яратамын сине. Минем өчен син бик газиз һәм бик кадерле. Әтиләр еш кына бу тормышта әниләрнең ышыгында калалар. Әйе, әниләргә җырларны да, шигырьләрне дә багышлап күбрәк язалар. Ләкин әти дигән кешеләр, алар әниләр белән бер рәттән безнең хакта кайгыртып, безнең өчен җаннарын кызганмыйча, саулыклары, вакытлары белән санашмыйча хезмәт куялар. Балаларым матур үссеннәр дип тырышалар. Минем әтием дә нәкъ шундыйларның берсе. Гаиләбезне бар җилләрдән дә ышыклап, бар авырлыклардан да саклап яши ул. Әтиебез, әниебез өчен бик кадерле, яраткан гомер юлдашы. Алар икәү бергә гомере буе кулны кулга тотып, бу тормыш буйлап атлап киләләр. Сөекле әтием, яраткан бабакаем, бүген синең матур туган көнең. Гомер бәйрәмең белән котлап, без ихластан сиңа саулыклы, бәхетле, озын гомер телибез. Без олыгайсак та синең өчен һаман бала икәнемне сизәмен. Синең бер карашыңнан бала чактан ук барысын да аңлый идем. Әйткән сүзеңнән чыгарга тырышмыйча яшәдем. Һәм бүген дә нинди генә эшләр башламыйм, синнән башта хәер-фатыйха һәм киңәш алам. Кадерлем, мең яшә. Безнең бәхеткә, әниебез бәхетенә. Туган нигезебезнең утлары озак сүнми янсын. Анда безне каршы алыр өчен исән-имин сез булыгыз. Әтиемнең ышыгында үстем. Нәкъ биек таулар артында. Бүгенгедәй гомер иткән сыман, матур яшә әле тагында. Янәшәңдә сөйгән гомер ярың, тирәюндә бала оныклар. Бер кайчан да капламаса иде баш очыңны кара болытлар. Барсы өчен сиңа рәхмәт укып, котлар өчен килдек кунакка. Синең яннарыңнан әти җаным китеп булмыш ул озакка. Язсын Раббым озын-озак кына бала булып безгә калырга. Газиз булган әти-әниемнең яннарына сөенеп кайтырга. Котлы булсын әти, юбилеең,
бәхетләрең тулсын бер бөтен, иң матур, иң шатлыклысы булсын, син дөньяга туган көн бүген. Кадерле Нариман Абдулхаевич, яраткан тормыш иптәшегез, бала оныгыгыз һәм якыннарыгыз теләкләренә без дә кушылабыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны юллыйбыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бары җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, bulub yaşa